Халық санын исәпкә алу тапшырулары сериясы дәвам итә. Без бүген чираттагы этник төркем Касыйм татарлары турында сөйләшербез. Без гадәттәгечә онлайн режимда эшлибез, әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Хәерле кич исәмсез, эфирда Таяну ноктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, бүген без сөйләшәчәкбез Касыйм татарлары турында. Дамир әфәнде, иң элек сорап китик әле, менә Касыйм татарлары дигәндә кем күз алдына килә? Бу инде Рязань өлкәсендәге Касыйм шәһәрендә яшәүчеләр һәм аның тирәсендәге авыллардагы татарлар. Ул авыллар 20 йөз башында бер 30лап авыл бар янда. Зурлар анда Шырын авылы, Адлипке русчасы Татарбай, аннан соң Биемсала, Царева русча исеме. Шушы төркемнәр, алар анда орта гасыр чорыннан буенча яшәп килделәр. Ул Мөхәммәд заманыннан аны без сагына аңлатырбыз. Ләкин менә аның бу төркемдә әһәмиятлеге нәрсәдә? Алар иң якын яшиләр мишәрләргә. Рус җирләре эчендә инде чынлыкта. Әмма шуңа да карамастан, аларның телләре һәм мәдәнияте күбрәк ошаган Казан татарларына. Шуңа күрә тел классификациясендә аларның телләрен урта диалектка кертәләр. Бу бик сәер булып күренә, чөнки бөтен якта мишәрләр, тел ягыннан булар Казан татарлары да карыйлар. Ул тарих белән аңлатыла билгеле. Элек без белмидек иде, хәзер бер яңа материал барлыкка килде, аны Анвар әфәнде сөйләр әле бераз. Касыйм ханлыгы яшәү бит ул Улы Мөхәммәднең Болгар вилаятына килеп урнашуы белән бәйле. Ул шунда килеп урнаша һәм соңыннан аның балалары, малайлары теге Мәхмүд әктән тыш төрле җиргә таралалар. Мәсәлән, без әйттек, бер малае мәгълүматлар буенча Астрахан ягына киткән, Якуб. Менә бер улы Касыйм чыгып китә рус җирләре ягына. Аны кай вакытта әйтәләр инде, менә аны руслар хезмәткә чакырганнар дип. Чынлыкта мин уйлыйм, ул Мәскәү князьлыгын контрольдә тоту өчен җибәрелгән шәхес булган. Һәм аның белән киткән Улы Мөхәммәд белән килүчеләр арасында 500 сугышчы. Менә күптән түгел генә латин телендәге чыганаклар нигезендә бурасланды. Чынлап та монда аның 500 сугышчы белән килеп утырганлыгы билгеле. Бу сугышчылар төрле кабилә вәкилләре булганнар. Шулай ук безгә билгеле Аргын, Шерин, Барын кыпчаклар. Әнвәр әфәндегә дә сүз бирик. Әнвәр, сез өйрәнәсез әлеге теманы, Касыйм татарларын, менә үзенчәлекләре турында сөйләп китсәгез иде, һәм тарихи фактларны өйрәнгәндә, алар турында сөйләгәндә төп нинди юнәлешләргә һәм нинди темаларга игътибар иттегез? Әлбәттә, Казан ханлыгының һәм Касыйм ханлыгының тарихлары бик тә бәйле. Улуг Мөхәммәд нәселе, Улуг Мөхәммәд инде ул аны Актыгы Алтын Урда ханы дип тә әйтәләр. Ул монда килеп нигез сала, Касыйм ханлыгына да, Казан ханлыгына да аның уллары нигез салалар. Күп еллар аның нәселе ике дәүләттә дә хан булып утыралар, идара итәләр. Ул фактлар ачык билгеле, күп чыганаклардан күренә. Шуннан соң күп еллар аның нәселе Касыйм ханлыгында һәм Казан ханлыгында идара итәләр. Касыйм ханлыгында 1486 елда Улуг Мөхәммәд нәселе киселә. Казан ханлыгында озаграк 1518 елга кадәр Улуг Мөхәммәд нәселе идара итә. Соңгы вакытны Дамир әфәнде дөрес әйтте, бу хезмәтче, вассал булган ханлык дип әйтәләр. Ул соңгы вакыттарактыр. Менә кайчан рус дәүләте нәтиҗәсендә әкрен-әкрен Касыйм ханлыгы рус дәүләтенең вассалына әйләнә. Кайчан Иван III Мәскәү бөек князы Крым ханлыгы белән союзга керә, Касыйм ханлыгында идара иткән нәсел алышына шул вакыттан күп еллар Касыйм ханлыгында гирейләр Крым ханлыгы нәселе идара итәләр. Кайчан Мәскәү белән Крымның
арасы бозылды. Василий III князь вакытында инде ул монда Мәскәү инде икенче нәселне килеп утырта. Уже хан Ахмат нәселе, алтын олы урда нәселе килеп утыра. И шуннан соң Касым ханлыгы Мәскәүгә уже ярдәм итә Крымга һәм кайсы вакытны Казан ханлыгына да каршы торырга. Әйе, без кызганыч монда бөтен тарихны да хәзер сөйләп бетерергә вакыт калмаячак. Кыскача гына әйтсәгез, тарихи чыганаклар җитәрлекме аны өйрәнгәндә? Чыганаклар байтак, Аллага шөкер, һәм менә иң беренче еллары чыганакларда күрелми. Шуңа күрә монда күп гипотезалар, версиялар, бәхәс тә бар тарихчылар арасында. Аблай соңгы вакыт яхшы күренә чыганаклар бар. Аллага шөкер. Руслан, Касым татарлары бүген кайларда яши? Алар менә ни өчен күчеп китәргә мәҗбүр булганнар? Шул хакта беләсе иде. Касым татарлары әллә нәрсә күп түгел. Меңнән артык кеше. Шул вакытта алар шул Рязань өлкәсендә, Касимов шәһәре тирәсендә, анда берничә татар авылы бар, шунда яшиләр. Бер өлеше аның Санкт-Петербургка күченә, ул инде 200 елдан артык Мәскәүгә күченә, чөнки Мәскәү белән бәйләнешләре нык иде. Шуңа күрә ул Касимов шәһәре тирәсендә яшәгән татарлар белән шикләнми. Алар Питерда да, Мәскәүдә дә бар. Алар күпчелеге инде үзләрен Касим татарлары дип атамый. Аларның этник билгеләләре гомум татар. Шуңа күрә шул вакытта аларның этник билгеләре бар. Алар әлбәттә менә Дамир абай әйтеп китте. Телләре ягынан Казан татарларына авышсалар да, аларның көндәлек тормышлары, мәдәниятләре андагы мишәрләр белән нык бәйле, нык якын. Сон ягыннан алсак әгәр дә Дамир әфәнде, күпме булган алар һәм хәзер кими барадырмы? Менә бу тенденция башка татарлар белән чагыштырганда, шул ук мәсәлән без инде алдагы тапшыруларда сөйләшкән инде кора татарлары турында да. Иң күп вакытында 19-нчы йөз уртасында 6000 чамасы булганнар саннары. Хәзер чынлап та Касым тирәсендә 1000гә якын гына халык калды. Руслан әфәнде әйтте, ул чынлап та шулай. Алар төрле якка таралдылар. Хәтта менә Сәйд бистәсенә нигез салганда анда Касым татарлары шулай булган. Петербург, Мәскәү, Казан ягында да бар Касым татарлары. Сезгә бик таныш булган революционерлар, генераллар, Шарнашевлар, шуннан чыгучылар, Костровлар, күп кенә. Аннан соң билгеле бер өлеше чукындырылган. Чөнки Петр I заманында җирләрне ала башлагач, кайбер нәселләр чукынганнар. Алар арасында мәсәлән Ахматовлар, Тургеневлар, Шулук Костровлар, аннан соң Ширинскийлар, князьләр. Ләкин бу нәселләрнең мөселман версияларда калган, мөселманлыктан чыкмагучылар да калган. Шуңа күрә барысы да кирип киткәннәр дигән сүз түгел. Ягъни Касым татарлары бердәй дәрәҗәдә рус элитасын үстерүдә катнашканнар. Дворяннар алар арасында чыккан, руслашканнар. Бу билгеле бик катлаулы этногенезлы төркем, монда менә әйттеләр инде. Монда Улы Мөхәммәд кешеләре дә булган, соңыннан Кырымнан килеп утырганнар, аннан соң Нугайларда утырганнар бераз. Һәм иң кызыгы соңгы этапта монда килеп кушыла Себер Таревичлары. Аларны кулга алгач, Себерне яулап алганнар, монда утырталар. Мин анда экспедициягә вакытта күрдем, әле бик теге хәтердә бераз гына сакланган, без Себердән чыккан икән дигән төркемнәр дә бар араларында. Ләкин аларны күптән буталып киткәннәр, бу бетеркем. Бу инде менә классик алтын урда татарлары монда чынлап. Сез әйттегез, бүгенге көндә 1000гә якын алар дип. Руслан, алар үзләренең татар икәннәрен беләме? Алар үзләренең тарихын белеп яшиләрме? Әллә инде бу вакыт узу белән югаламы мондый күрсәткечләр, саннар һәм аларның гомумән менә бу үзаңны дип әйтик инде кабул итү? Хәзерге вакытта инде ул җиңелрәк, үзеңне татар итеп табу, белү, чөнки безнең Аллага шөкер аралар булдырылды. Казан каласы белән анарсын уртак мәдәни яссылык кыр барлыкка килде шул вакытта. Мәгълүмати кыр барлыкка килде, анарсын багланышлар торгызылды. Шул мәсәлән йолалар, сабантуйлар оештырыла.
белүемчә, мин Конгресста эшләгәндә һәрхәлдә оештырыла иде. Мәчет, мәсәлән, анда хәзер дә бар. Ягъни материаль мәдәният анда бар. Мәчет, элеккеге хан сарае һәм башка, һәм инде иң мөһиме милли үзаң бар. Ну, шул вакытта менә алар урыслар һәм мордва ның эчендә яшәү, әлбәттә, аларга зур йогынты ясаган, чөнки менә Дамирова әйтеп китте, аларның бер өлеше христиан динен кабул итте, алар хәзер дә бар. Мәсәлән, төрле мәгълүматлар бар, шул танылган урыс шагыйре Есенин да, мәсәлән, шукынган татар нәселеннән булган, ну, һәрхәлдә аның фамилиясеннән чыгып. Ягъни ул җирлек татарның ул теге анклав кебек булган, беләсезме? Аның тарихи язмышы бик авыр, чөнки ул башта татарның ханлыгы булып оештырылган, аннан соң инде Мәскәүнең кулы булып кулланылган. Һәм безнең рекламага кадәр вакыт әллә ни күп калмады. Әнвәр, төп каршылыклар турында әйтсәк, менә аларның тарихында нинди кыенлыклар кичерергә туры килгән, әгәр дә кыскача әйтсәк, инде менә бу Касыйм татарларына бәйле. Иң зур бәхәс киткән тарихчылар арасында ул төптән вассал булып торган Казан ханлыгы яки аның статусы үзгәргән вассалга хәтле соңгы вакытны. Но ул төптән вассал булмаганын күрсәтә Улуг Мөхәммәднең тарих. Шул вакытта Василий II җиңелә, и ул мәҗбүр була Касыйм ханлыгын төзергә. И аннары бар бер грамота сакланган чыганып, Иван III вакытыннан духовная грамота атала, анда күрсәтелгән шулай бер Касыйм ханлыгы, Казан ханлыгы белән бергә выход алалар ел сайын Мәскәүдән. Ул выход инде харач сүзеннән килә, чыгыш налог дисәң була, или рус сүзе дань сүзенә туры килә. Ул инде бу версияны раслый бу документ. Бүген Касыйм татарлары ни хәлдә, моның хакында без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таянуктас тапшыру без дәвам иттерәбез. Касыйм татарлары турында сөйләшәбез. Әлеге тапшыруда Илнар Гарифуллин да килеп кушылды. Илнар, әгәр дә инде без җан исәпне алсак, мәсәлән, менә шундый саннар бар. 1979 елгы халык исәбе буенча алар 1040 кеше, 2002 елгы мәгълүматлар буенча 876 кеше. 2010 елгы исәп буенча Рязань өлкәсендә 4941 татар теркәлгән дип. Менә бу саннар ни дәрәҗәдә дөреслеккә туры килә? Ну, бу минин даны дөрестлегеннән ышанам, чөнки анда Рязань өлкәсендә әлбәттә көчле ассимиляцион процесслар бара. Шул Касыйм татарлары белән. Касыйм татарларының юкка чыгуы дип әйтәгәндә ассимиляциягә бирелү ул инде беренче 100 ел гына түгел, уже 300 ел шамасы бара. Хәтта 10-нче гасырда башта теге элитар группалардан карасак инде ханнардан, аннары мындай кечерәк группалар, аннан гади халыкка да ул шул кушма никахлар аркасында, христиан дине чукыну аркасында, христиан дине күчү аркасында инде алар әкренләп кенә урыслашып, үзләренең татар милли утаннарын калкканнар. Мин менә соңгы үзем, конечно, Касыйм якларында бик булганым булмады, ләкин минем якын танышлар анда экспедициялар белән йөрделәр, соңгы елларны алар бик күрәләр. Элеккеге татар авылларында анда даже үзләре татар булган гаиләләр дә дип әйтәгәндә, анда бүтән милләт вәкилләре кергәннәр, һәм шуңа күрә дә алар үз туган телләрендә бик актив кулланмайлар, һәм үзләрен татарларын яшереп кенә торалар. То есть аларда ничектер татарлыгын күрсәтү, татар булуын, мусульман күрсәтү шундый кыйынсыну факт хәйләнеп үткән. Бу нәрсәне аңлата, нәрсәне күрсәтә. Менә без шул юл белән китеп барсак, әлбәттә үзебезнең милли үзаңыбыздан кыйынсак дип әйтәгәндә, үзебезнең субъектлыгыбызны, то есть үзебезнең менә татарның аерым интереслары бар, ул интересларны сакларга, якларга кирәк икәнен аңламасак, күрмәсәк, сизмәсәк, безне менә шул Касыйм татарларының юлы үтә.
аларның язмышлары безне көтә. Ул инде теге абстракт әйтеп китәсен килми, чөнки Касыйм татарлар, Касыйм ханлыгы инде үз заманында тоже бик көчле генә дәүләт булган. Аларның тоже инде Рәсәй эчендә үзенчәлекле урыннары булган. Ләкин Рәсәйдәге Мәскәү дәүләтенең анда Россия империясының сәясәте үзгәргәч, Касыйм татарларының кирәклеге булмаганнан соң, аларны шул абстракт урыс халкына әйләндерү сәясәте алып барыла. Дамир әфәнде килешә микән бу очракта? Монда тигезлек белгесе куярга ярый микән Илнар әйткәнчә? Касыйм татарлары бөтенләй дигән сүз дөрес булмас, менимчә, алар бар һәм Касыйм шәһәренең үзендә хәзерге вакыттан да татар җәмгыяте эшләп килә. Алар үзләре сакларга тырышалар. Әмма билгеле ассимиляция процессы бара. Бигрәк тә эре шәһәрләрдә, мин әйттем бит, менә монда үзегез дә күрдегез, Петербургта, Мәскәүдә алар шактый гына. Әмма менә Мәскәүдә чыкты, аларның шәҗәрәләренең бер җыентыгы, ул Казанда нәшер ителде. Билаев әфәнде чыгарды. Шәҗәрәләрне карасагыз, соңгы буыннарда гел урыс фамилиялары. Катнашника һәм инде карыйсың балалар татар түгел. Шуңа күрә бу 17нче йөз ахырында, 18нче йөз башыннан башланган процесслар, алар хәзер дә дәвам итәләр һәм Касыйм татарлары әкренләп эреп баралар кызганча каршы. Менә барыгыз да беләсез, татарның бар атаклы Шура Батыр дастаны. Шура Батыр дастанында ул Касыйм белән бәйле шулай ук. Анда әйтелгән: ак чәчле хатыннарга өйләнмәгез. Ул бик каты бер шундый предупреждение татарларга. Ул вакытта ук инде безнең затлы арган нәселеннән булган, затлы шәхесләр аңлаганнар нәрсә икәнлеген. Башка милләтләр белән мөнәсәбәт, Руслан, ничек уйлыйсың, бу очракта менә шул ук руслар белән яшәү, аларның йогынтысы сизелгәнме Касыйм татарларына? Ну, сизелгән, әлбәттә. Башта бит инде татар мөселман милләте буларак оеша. Аннан соң этник милләт буларак, аннан соң инде сәяси милләт буларак. Шуңа күрә башта ислам нигез буларак милләтне саклап калды. Инде кем исламнан китеп, чукынып, шулар әлбәттә инде татар булуыннан юк иттеләр. Ягъни алар чукынып рус милләтенә күчтеләр. Чөнки исеме урыс, аралашу мөхите урыс, әкренләп ул китеп бара кызганычка каршы. Ул вакытта бит инде алар затлы татарлар булган, чөнки күпчелеге менә Дамир абый әйтеп китте, алар 500 кеше, 500 батыр, сугышчы, ул сугышчылар арасында күп кенә мурзалар, князьлар булганнар, ягъни ул элитар төркем булган. Менә шуларның күпчелеге түгел инде, әлбәттә, бер өлеше урыска китеп, урыс дәүләтенә, урыс гаскәренә керә. Һәм инде күп кенә анда Ливон сугышында катнашалар, мәсәлән, инде Крым татарларына каршы шулай ук сугышалар. Мәскәү хөкүмәте, Мәскәү дәүләте аларны сәяси һәм гаскәри көч буларак куллана. Шуңа күрә менә бу төркем мөселман милләте булып сакланып, инде 18нче, 19нче гасырда этник татар милләте булып дәвам итә. Инде совет заманында менә Илнар әйтеп китте, ни өчен алар үзләренең татарлыгыннан уялалар. Чөнки ул совет заманында да ул процесс, ассимиляцион процесс барданнан соң Казан белән аралар әллә нәрсә булмады, әллә Казан нәрсәдер тотып торды, мондагы милливлекне, инде андагы мордва урыс арасында милливлекне тоту бик авыр, чөнки татар мәктәпләре булмаган, татар периодикасы, массовый мәгълүмат чаралары булмаган. Аннан соң инде күпчелек андагы татар Рязанга, Түбән Новгородга китеп эшләгән, яукыган. Һәм инде шунда әлбәттә урыс мөхитендә нителгән инде, эрелгән. Менә шул уңайдан, шул географик күрсәткечләр, территориаль яктан бүленүләр, Илнар, ничек уйлыйсың, алар шулай ук роль уйныймы монда татарларның, мәсәлән, инде үзаңны үзгәртүдә? Ну, мин территориаль бүлүдән бик әллә ни роль күрмим. Ул күбрәк роль уйный безне теге Касыйм анда, Уфа татары, Сибир татары дип әйтүдә түгел, күбрәк теге ниндидер шул территориаль группаларда ниндидер үзенчәлекле тарихи тамырларын үзләү. Менә ул зыян китерергә мөмкин.
Ләкин Касым татары урынында ул мөһим роль уйнамады андый аерым. Менә алдагы әйтелгән сүзләргә менә мин искә төште. Безнең бит иң күренекле Касым татарларыннан чыккан кеше ул Татарстан обкомының беренче секретаре Фикрәт Табиев иде. Менә 60-нчы еллар башында Татарстанга килгәч, татар теле буенча проблемалар күтәрелгәч, ул әйтте: "Борчылмагыз, анда юк белән баш бутамагыз, бер 30 елдан соң инде татар теле бетәчәк" дип. Ул не андый сүзне әйткән бит, чөнки ул менә шул Касым якларыннан килгәч, андагы менә татар милли үзаңның юкка чыгып, татар теле бетүен, ул процессларны үзенең балачагыннан күргән бит инде. Һәм шуңа күрә дә шул вакыттагы булган фикерләрен дип әйтәйин, идеяларын ул экстраполировать итеп, менә Татарстанда шул минем туган якта Касым татарлары кебек язмышы көтә дип, ул безгә дә шундый пессимистик фикер йөрткән һәм татарларга шундый пессимистик фикер әйткән. Шуңа күрә дә инде мин гел әйтәм, безнең бүтән тапшыруларда да, бу тапшыруда да менә мондый аерым төркем булып яшәгән, юкка чыккан татарларының тарихын актив өйрәнергә тиешбез. Без андагы булган этник процессларны карарга тиешбез. Чөнки ул процесслар алар әкренләп кенә безнең менә мондый компакт яшәгән татарларга да, Татарстаннан да, Башкортстан яки бүтән регионнарга да кагыла башлады. Хәзерге менә соңгы гасыр, 20нче гасыр вакытында. Менә без инде ул процессларны аңласак, үзебезнең менә бу компакт яшәгән территорияда татарлыгыбызны сакларга бәлки мөмкинчелегебез күбрәк булыр. Дамир әфәнде, без алдагы тапшыруларда шулай ук сөйләшкән идек. Шул ук инде Татарстанда яшәүче татарлар, Башкортстанда яшәүче татарларның милли үзаңын формалаштыруда менә бу күп кенә читтән кергән дип әйтик инде, һәм гомумән аерым регионнарда формалашкан мифлар да тәэсир итә дип. Менә әлеге этник төркемнәрдә без инде сөйләштек күп кенә татарлар турында, шул исәптән Касым татарларында да әлеге милли үзаңны формалаштыру эше ничек бара икән? Монда беренче чиратта алар үзләренең бабаларының тарихын искә төшерергә тиешләр. Мәсәлән, мин Касымда булган вакытта экспедициядә, анда булдым Шакуловлар гаиләсендә. Шакуловлар гаиләсе Мөхәммәд пәйгамбәр нәселеннән сәйидләр булганнар Касым ханлыгында. Һәм Сара Шакулова барыгызга да билгеле Тарбонда укыган бит революциягә кадәр. Һәм менә шул гаиләдә мин күрдем аларның альбомнарын. Шунда күрдем аларның фотографияларын. Бу 20нче йөз башы алар ялтырап торган, европача киенгән, шундый элитар төркем тәшкил иткәннәр. Гимназистлар да бар араларында, шундый матур шәхесләр. Димәк, әгәр дә син менә үзеңнең бабаларының кем икәнлеген искә төшерсәң, алар ни дәрәҗәгә җиткәннәрен уйласаң, ул вакытта сиңа бернинди ассимиляциядә куркыныч түгел. Без үзебезнең татар тарихын истә торырга тиешбез һәм шуны милли аң белән бәйләргә тиешбез. Руслан, әгәр дә нәтиҗә ясап әйтсәк, менә бу Касым татарлары тарихын өйрәнүдә синеңчә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Ну, беренче чиратта, минемчә, бердән-бер мәдәни идеологик кырыны булдыру. Ягъни аларны аерым сез Касым татарлары, сез анда мәсәлән Нократ татарлары итеп кабул итү генә түгел, без бердән-бер татар милләте буларак аларны кабул итәргә кирәк, чөнки менә Илнар әйтеп китте, чыннан да Фикрәт Табиев ничек Казанга китерелде. Чөнки ул теге служилый татары нәселеннән буларак Мәскәү аны шулай итеп күргән. Ягъни анда Мәскәүгә хезмәт иткән, монда да хезмәт итәчәк. Андый нәрсә булырга тиеш түгел, без бердән-бер милләт һәм инде безнең элитар төркем булган һәм бар һәм булачак. Менә шундый оптимистик рухта тәмамлыйбыз тапшыруны. Безнең белән элемтәдә булганыгыз өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Уңышлар теләп калабыз. Кайда гына яшәсәләр дә, нинди генә этник төркемнәргә бүленмәсәләр дә, алар иң мөһиме татар булып кала. Милләт төшенчәсенә игътибарны киметмәсәк дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.